сагынамын Ленинградны. Минем бик матур вакытым узды Ленинградта. Яшь вакытым. Шул сәбәпле авылны бер дә онытмыймын. Авылга мин возможность булган чагында кайттым. Әлдә кайттым последний раз вот. Балаларга уже җидешәр яшь иде, значит. Авылда бар иде минем шул двоюродный братлар, сестраларым, ниләрем, алар белән очраша дим. Ленинградта калды минем племянницаларым. И барсы да инде зурлары үлеп беттеләр. И менә шулай иттереп шушы көнгә кадәр торамын кызым белән Латвияда. Эшләдем Латвияда. Төрле урыннарда, ну, последний 15 ел эшләдем швейный фермада Абгербес. Ферма Абгербес. Шунда эшләдем, шуннан киттем пенсияга. И бик күп фотокарточкаларым, которые фотографировали меня на газету. Я была стахановка, а где бы я не работала, была стахановка. Беләсең нәрсә, мин бит яшьлектән киттем авыр авыр вакытларда әти-әниләрем белән, ни өчен дисәң, төрлесе булгандыр инде. Мин анда даже мин әйтә алмыйм уж точно. Конечно, без Аллаһ Тәгалә безне саклады, наверное. Без ач булмадык, ялангач булмадык, тырыштык, эшләдек. И бик күп булды безнең белгән, безне яраткан, безгә дус кешеләр. Шулар безне бик ярдәм иттеләр. Гомере буе безгә ярдәм итте. Сторонний кешене инде хәзер сразу искә төшкән не могу, наверное. Беләсең инде, хәзер. Мин өйдә утырам. Урамда буран. Тәрәзәдән карап, авызымны ерамын. Это